Менделеев сүзін ишеткәч, күпләрнең күз алдына химия сәнәгате, минераль ашламалар, нефть һәм газ киләдер. Сүздә юк, Менделеевск районы җумһуриятебез икътисадында әһәмиятле урын тота. Ләкин безне бу төбәкнең авыллары кызыксындыра. 1985 елда Алабуга районыннан аерылып чыккан Менделеевск районының берсеннән-берсе кызыклы 35 авылы бар. Алдагы тапшыруларыбызда кайберләренең тарихларына да тукталып узарбыз. Хәзерге Менделеевск районы территориясенә кергән җирләр төрле елларда, төрле гасырларда дип әйтсәк тә була, үзлеклелек белән үзләштерелгәннәр. Биредә Шулман буенда иң беренче һәм иң борынгы торак урыннары булып, әле иртә Тимер гасырына караган урыннар тора. Менә без хәзер Шулман елгасы ярында басып торабыз. Миннән сул якта тау башында Менделеевск башланып китә һәм тау башында ук Тихие горы дигән җирлеге Менделеевскның. Шушы Тихие горы дигән урыннан нибары 3 километр ераклыкта гына менә шул 70 квадрат метр зурлыктагы мәйданда борынгы кешеләрнең торак урыннары табылган. Бу әйткәнемчә Ананьины культурасына караган торак урыны һәм анда кичкенә генә шәһәрчек булган. Төрле яктан, һәр яктан да саклану корылмалары белән әйләндереп алынган. Монысы иң борынгы чоры. Аннан соң урта гасырларда, 10нчы, 13нче гасырларда, 14нче гасырларда бу җирлекләрдә кешеләр яшәгән, авыллар булган. Ләкин инде 15нче, 16нчы гасырларга Казан ханлыгы чоры вакытында биредә бернинди дә авыллар турында сүз бармый. Документларга килсәк, бары тик менә 1648 еллардагы Песовый кенәгәләрне карасак, аларда монда бер генә авылда булмаганлыгы теркәлеп калган. Гәрчә Шулман елгасы буенча астарак Алабуга урнаша, өстәрәк Сарапул дигән барыгызга да яхшы таныш шәһәр урнашкан була һәм алар тирәсендә инде хайран күп сандагы авыллар да үсеп килә. Бу җирләр буш тора. Сәяхәтебезне күптән түгел генә 500 еллыгын бәйрәм итеп узган Бәзәкә авылыннан башлыйбыз. Риваятлар буенча Бәзәкәгә 1390 елда Мораттай, Сәмәкәй, Мөхәррәм исемле кешеләр нигез салган. Аларны бу якларга Болгардан күченеп килгән диләр. Бәзәкәдә халык саны тагын да арту 1431 елда Федор Пёстрый Болгарга яу чапкач башлана диләр. Сугыштан котылган халык Шулманның уң як ярларын үзләштерә башлый һәм Казан ханлыгы оешкан чорда бу җирләргә тулысы белән хуҗа була. Барысы да аңлашыла кебек, әмма фәнни нигезләмә булмаса, бу сүзләр бары риваять кенә булып калыр иде. Мин беренче ишеткән риваятләрдә безнең бабайлар борынгы заманнарда, моннан 400-500 ел элек, Болгар җиреннән күчеп килгәннәр дигән риваять яшидер. 3 батыр, 3 бер туган, 3 баһадир, аларның исемнәре имеш Бәзәк, Песәй, Тәкәш булган. Һәм Бәзәкәдә Бәзәк нәселе калган дигән риваять бар иде. Һәм Таҗимулла абзый сөйләгән риваять буенча, монда күчеп килгән болгарлылар элекке үзләренең яшәгән авылларының исемен мондагы авылга да кушканнар, Бәзәкә дип кушканнар, шуңа күрә Бәзәкә дип аталган. Бу миңа күбрәк ошады кичкенәдән үк, чөнки дәлилле, нигезле. Һәм инде китапны язганда мин эзләнә башладым, әгәр дә Болгар җирендә Бәзәкә исемле авыл булса, аның нигезе булырга тиеш. Шуннан да археологик карталарда Бәзәкә шәһәрлеге, Бәзәкә стоянкасы һәм шундый терминнар бар татарчада. Русча текстта ул Бәзәковский могильник, Бәзәковское селище, анда алар тикшерелгән. Һәм димәк Бәзәкә авылы булган.
Бәзәкәнең дини тарихына килсәк, авылның беренче мәчете 1847 елда Казан сәүдәгәре Исхак Мустафин акчасына төзелә. 1865 елда мәктәп тә ачыла. Әлбәттә, сүз документларга кергән рәсми мәчетләр турында бара. Бәзәкәне 1847 елга кадәр динсез, мәчетсез яшәгән дип әйтеп булмый. Авылның ике башында ике мәчете булган, Корбан, Ураза гаете, Гашура, Алан җыены кебек бәйрәмнәр бөтен авыл халкын мәчет янына җыйган. Әлеге рәсемнәрдә без ике манаралы мәчетне юкка гына күрсәтмибез. Дөрестән дә Бәзәкә халкы арасында авылның беренче мәчетләре менә шундый ике манаралы булган дигән сүзләр йөри. Ләкин 17-18 гасырларга караган мәчет дип алсак, ул чорда дин сәясәте шул кадәрле катгый һәм кырыс була ки, ике манара түгел, бер манаралы мәчетләр дә юк дәрәҗәсендә була авылларда. Ул чордагы мәчетләр зурайтып салынган авыл өен хәтерләткән һәм гомумән манарасыз булган. Бәзәкәнең үзенә килсәк, ул чыннан да башка авыллардан нәкъ менә ике мәчете булуы белән аерылып торган. Монысы факт. Һәм Бәзәкә кебек авыллар дөрестән дә бик сирәк булган. Бүгенге көндә Шулман елгасы Бәзәкә авылына терәлеп диярлек тора. Әйткәнемчә, элегрәк әле Шулман елгасы Бәзәкә авылыннан 6-8 километр ераклыкта булган һәм бүгенге көндә менә матур булып елга булып күренеп торган өлешләр, алар барысы да булымлыклар булган. Инде соннар белән әйтсәк, без хәзер тапшыру башында булып узган Тихие горы дигән урыннан Ык тамагы дигән урынга кадәр бу инде якынча 10-12 километрлык ара. Шушы булымлыкларда, шушы арада гына да 23 күл саналган заманында. Күрәсез, аларның инде берсе дә калмаган, алар барысы да су астында бүгенге көндә. Инде менә шушы су астында калган дигән теманы дәвам итсәк, Бәзәкә авылы белән бәйле тагын бер кызыклы хатирә бар. Ул урын бүгенге көндә сакланмаган инде, күрсәтерлек, күрерлек булып сакланмаган, аңларлык булып, ләкин аның рәсеме бар. Бу рәсем, әлеге рәсемдә Шәйхетдин каберлеге дигән урын сүрәтләнгән. Аны шушы безгә бүген интервью биргән Мөхетдинова Рәмзия апа сүзләреннән шушы авылның укытучысы, рәссам Вахитова Раушания ясап калдырган. Күрәсез, биредә 5 кабер ташы урнашкан. Бу зират булган урын түгел, бу авыл читендә аерым кичерәк кенә тау башында урнашкан, хәмер ишкән кешеләрне күмә торган урын булган. Ягъни хәмер ишкән кешеләрне Бәзәкәлеләр дини кешеләр буларак, дини авыл буларак гомуми авыл зиратына кертми торган булганнар, аерым күмгәннәр. Рәмзия апа хәтерләгән вакытта инде менә шушындай 5 кабер ташы булган. Аларның берсе Шәйхетдин дигән кешенеке, һәм инде башкаларының исемнәре шулай ук билгеле. Гомумән Шәйхетдин каберлеге дип атала. 70-80 елларда Шулман суы якынрак килә башлагач, су күтәрелә башлагач, шушы тау башы килеп җитеп инде, аны юып, шушы каберләр убылып, кеше сөякләре җир өстенә чыгып ята башлагач, аларны ничек тә Бәзәкәлеләр җыеп авыл зиратына ахыр чиктә бер почмагына алып барып күмгәнлеге дә билгеле. Ләкин моның да аерым тарихи һәм бер сәбәбе дә бар әле. Әлеге риваять һаман да шул Шулман елгасы суы күтәрелү белән бәйле булып чыга. Бер мәлне Бәзәкәгә көчле корылык килә. Хәзерге заман түгел, елың уңмаса, пешәнен дә, ашлыгын да, яшелчәсен дә теләгән җирдән сатып алып булмый. Әлбәттә, авыл халкы зур борчуга кала. Шул вакыт үлгәннәрнең сөякләре җир өстендә ятканда, ул җиргә бер тамчы яңгырда төшмәс дигән сүз килеп ирешә. Авыл халкы Шәйхетдин каберлегеннән чыккан сөякләрне шуннан соң күчереп күмәдиләр. Хәер, бу урында да чын барлык белән риваятларны бераз аерып карарга кирәктер. Ни дисәң дә, Бәзәкә авылы тирәсендә сакланып калган борынгы зират калдыклары күп сакланган. Шәйхетдин каберлеге дә бәлкем менә шундый берәр зиратның почмагыдыр. Хәмер ишкән кешеләрне генә аерым күмгән урын дигәнгә алай ук ышанып бетәсе килми.
17 гасырда Бәзәкә авылы бер урам булып тезелгән 37 йорттан торган дигән мәгълүмат бар. Халык игенчелек, терлекчелек, бакчачылык белән шөгыльләнгән, әмма ярлы яшәгән. Дәүләт салымнары акчалата һәм ашлык белән түләнгән, түли алмаучыларның самаварларын һәм хәтта мендәрләрен дә алып чыгып китә торганнар иде, дип искә ала авыл картлары. 19 гасырга Бәзәкә танымаслык булып үзгәрә. Авыл зурая, җайлап вак-төяк сәүдәгәрләре дә барлыкка килә, кибетләр ачыла. Авылны 1000 душалы Бәзәкә дип йөртә башлыйлар. Бу Бәзәкәдә 1000 ир заты яшәгән дигән сүз. Авылның тарихи урыннарын барлауны дәвам итеп, Әүлия каберлеге дигән урынга тукталыйк. Онда имештер дип әйтәбез инде. 2 кыз күмелгән. Игезәк кызлар дип әйтәләр аны. Опалы сеңлеле дип әйтәләр. Алар 12, 13, хәтта 15 яшьлек дип әйтәләр. Сары шундый чәчле, толымлы кызлар. Әбиләребез тәһарәтләр алып, юынып, чистарынып, изге теләкләр генә уйлап, яхшы сүзләр генә укып, бу әүлиялар каберенә менәләр. Һәм шунда дугалар укып, намазлар укып, бераз йоклап ширим итеп алалар. Һәм менә шул вакытта шушы кызлар ничектер төшкә шалынып китәләр икән әбиләр сөйләү буенча. Кой вакытта алар кәсә белән бер савыт я сөт бирәләр, я бал бирәләр, я бер телем икмәк бирәләр, я бөтен йомры ипи бирәләр. Менә моны әбиләр үзләренчә юрыйлар. Авыл тирәсендәге истәлекле урыннарны барлаган вакытта Көшәнде тавы дигән бик кызыклы урынга юлыктык. Ул халык хәтерендә югалмыйча сакланган һәм әлеге Көшәнде тавында изге кабер булганлыгы да билгеле. Аны инде Көшәнде тавындагы изге кабер ташы дип атап йөрткәннәр. Бүгенге көндә кабер ташы Менделеевскида урнашкан Туган якны өйрәнү музеенда саклана. Биредә инде яңгырдан, җилдән ашалмасын, югалмасын дип аны анда күчергәннәр. Минем кулда 1994 елда төшерелгән фотографиялары сакланган. Шушы фотографиядан түгел кайсы урында урнашканлыгын белеп була әлеге кабер ташының. Һәм кабер ташы бик матур итеп ясалган. Аның өскелешендә матур бизәк, орнамент, инде астарак Коръән сүрәләре китерелгән һәм инде җиргә күмелгән өлешендә биредә кем күмелгәнлеге турында да мәгълүмат калдырылган. Алар турында бераз соңрак әйтеп узарбыз бу мәгълүматны. Шунысын әйтергә кирәк, әлеге ташны, аның күчермәсен заманында җибәрәләр Фәннәр академиясе каршындагы тарих институтына һәм инде шушы фотографияләрдән генә дә чыгып, күчермәдән генә чыгып та галимнәр әлеге ташның 17-нче, 18-нче гасырларга караганын һәм аның инде язу стиле буенча, эшләнү стиле буенча Мөхәммәд бине Ишман дигән кеше эшләгән булырга тиеш дигән фаразга да киләләр. Шундый нәтиҗә ясыйлар. Мөхәммәд бине Ишман дигән бик танылган оста була заманында һәм ул эшләгән һәм хәтта үзенең исемен төшереп калдырган кабер ташлары Лаеш районында һәм Кукмара районнарында саклана бүгенге көндә. Фәйзул Хагабый, Хәябыйлар сөйләгән, укучылар сөйләгән ни буенча, ул ташлар анда бер дистәләп ташлар булган әле 30-нчы елларда. Ләкин һава шартлары тәэсире астында дип әйтим инде, ул ташларның күбесе уалган иткән. 70-нчы елларда ул җирләрне, ул каберлекне Көшәнде зираты дип аталган ул заманда. Көшәнде зиратын сөрделәр һәм ташларны бөтенесен трактор белән инеш буена төшерделәр. Ул ташлар хәзер дә бар әле, анда вак ташлар инде, аларда сүзләре язылмаган. Но ул ташлар хәзер дә бар. Көшәнде зираты минем изләнүләр буенча Бәзәкә инеше буенда иң кимендә 3 авыл булган.
Берсе аның төп бәзәккә дип атыйк. Икенчесе аның типтәр бәзәккәсе. Һәм өченчесе бозак такмак дип атала ул. Ул авыллар бозак такмак 19 гасыр башына кадәр шунда була. Ләкин бәзәкәләр аларны куып җибәрәләр. Җир тирәк булгач, межевание, генеральный межевание барышында ул җирләрне үзләренә калдырырга уйлыйлар бәзәкәләр һәм буларны куып җибәрәләр. Бәзәкә Менделеевск районының иң күп борынгы кабер ташлары сакланып калган авылы буларак та билгеле. Бу төбәкнең ташларын тасвирлауда галим Раиф Мәрдәнов хезмәтләренә таянырбыз. Шулай итеп, Көчәнде тавындагы ташның 1689 елда Шураш бигә хатыны Зәйнәп тарафыннан куелганлыгы ачыклана. Бәзәкә зиратындагы иң борынгы таш шулай ук 1689 елга карый. Аны Йөзекәй улы Айманга әтисе, ягъни Йөзекәй үзе куйган. Күрәсез, Бәзәкәнең үз зиратыннан тыш Әүлия кабере, Шәйхетдин каберлеге, Көчәнде тавындагы кабер ташы бар. Бер авылга бу кадәрле каберлекләр кайдан килде икән соң? Менә шушы авылда 2 мәчет булган, без белгәне. Иң элеккесе Түбәнештә 2 манаралы булган. Ни өчен 2 манаралы булган, мин монысын түгел әйтә алмыйм. Әмма ләкин шуның бер озын манарасы, кыска манарасы булган. Шушы озын манараны бер җәйдә зилзилә давыл сындырып аткан. Бабайлар аны төзәткәннәр кабат һәм инде икенче кичерәк кенә манара белән калган. Заманалар үткән. Бабайлар яңа мәчет төзергә уйлаганнар. Һәм шунда Түбәнештә шул урында тагы бер мәчет төзелгән. Монсының инде манарасы берәү генә һәм ул бик озын булып, әллә кайлардан, Кама буйларыннан күренеп тора торган манара иде. Икенчесе югары очта дип аталды. Монсы шунда юк озын манаралы иде. Әмма ләкин без балалар бакчасына йөргән вакытта бер җәйдә аны яшен сукты. Без әле детсадта идек, йокыдан яңа торган идек. Безне чыгарып җибәрелмичә азапландылар. Халыкта шундый ышану да бар бит. Имеш, яшен суккан әйберләрне кара сыер сөте сүндерә икән дип, кара сыер сөте эзлиләр. Бит сыерлар көтүдә, әллә кайда еракта. Менә шундый вакыйгалар булып алды. Манараның урынын төзәттеләр, ләкин инде икенче манараны күтәрмәделәр, төземәделәр, чөнки үзегез беләсез, ул вакытта совет чоры иде. Без хәзер Бәзәкә белән Песәй авыллары арасында. Бу җирлекне менә төртеп күрсәтеп кенә шушы урын шушында исемдә булган дип әйтүе кыенрак, әлбәттә. Бу урынның берничә исеме бар һәм аларның һәр исемнең үзенең аерым тарихы бар. Без инде Көчәнде тавында булган вакытта андагы кабер ташының тик торганнан гына килеп чыкмаганлыгын ачыклап уздык. Биредә урнашкан авылларның берсенә иң беренче нигез салучы кеше Тижик бабай булган дип әйтәләр. Менә шул Тижик бабай исеме белән бу урыннарны Тижик дип атап йөртәләр. Монысы беренчесе. Икенчедән, инде шушы юллардан менә Песәй халкы Бәзәкә аша хәзерге Менделеевск шәһәренә йөри торган булган һәм инде юл өсте булгач, ерганаклы урын булгач, яшеренә торган урыннары күп булгач, биредә инде кашып утыручылар да булгандыр, кеше талаучылар да булгандыр. Бу урыннарда кыйналып китүчеләр бик күп булган. Шуңа күрә инде кыйналып, тукмалып китүчеләр бу урынның тагын бер исеме Тукмаклы дип тә атап йөртәләр. Шушы елгалар дип алыйк инде. Тагын бер исем. Бу урыннарны Кызлар чокыры дип атап йөртәләр. Бу тарих күбесенчә инде халык хәтерендә Иван Грозный исеме белән бәйле һәм бирегә инде шукындыру сәясәте барган вакытта шушы Бәзәкә авылын шукындырырга килүчеләрдән качып кызлар урнашкан һәм инде авыллар шушында урнашкан дип әйтәләр инде. Ләкин булай
шама белән инде әзрәк тарихны барлап карасак, Иван Грозный ук вакыты булмагандыр. Петр I заманында яңадан шукындыру сәясәте көчәйгән вакытларда бу якларга инде отрядлар җибәрелгәннән соң авыл халкы шушы ерганакларга качкандыр дигән сүзләр бар. Ул монда берәү генә түгел, менә шушындый текәярлар кирип утыра торган урыннар, шундый җиңсәләр булып төрле урыннарга кирип киткән. Бу инде тирәсендә кара урман, агачлык, монда инде аларны берәү дә күрмәгән. Күпме вакыт яшәгәннәрдер, ансын түгел генә әйтүе кыен, әмма бирегә тукыма туку станокларына кадәр күчереп алып килгәннәр һәм кызлар чокыры дигән урын инде хатын-кызлар биредә эшләрен туктатмаганнар, тукыма тукыганнар ул вакытта да. Ирләр төнлә белән качып кына авылга кайта торган булганнар, анда инде ни дисәң дә мал-туар калган, сыерлары шунда дигәндәй авыл буш торса да, алар инде төнлә кайтып хайваннарны ашатып килә торган булганнар. Шулай итеп Бәзәкә авылы шукындырылмыйча кала. Әміннән ерак түгел генә урнашкан Сәйтәк дигән авыл менә шул вакытлардан инде Керәшен авылы булып әверелә. XVIII гасыр вакыйгалары риваятлар рәвешендә генә сакланса, дингә каршы сәясәтнең соңгы үрнәкләрен яхшы хәтерли Бәзәкә халкы. Ул түбән иштәгән манараны 59 елда дип хәтерлим. Манарасын төнлә кистеләр. Яшьләр клубтан кайткан вакытта кемнәр кискәнен белмәсен өчен простиналарга капланган кешеләр хәтта аларны велосипедлар белән куып җибәргәннәр. Нонысыңнан барбер халык белде. Манараның гөрселдәп төшүе бөтен авылны дерелтәтеп калтыратып куйды. Вакытында сөйли белгәннәр бит. Бөтен ирләр, көчле җигәрле җегетләр Кама буенда печән әзерләүдә иделәр. Икенче көнне бөтен халык койсылар атта, койсылары җыелып кайттылар манара киселгән җиргә. Ул инде көл талкан булып җирдә ята иде. Бәзәкә авылы бер афәттән икенчесенә күчеп кенә яшәгән икән дип уйласагыз, ялгышмассыз. Бәзәкә тарихын бизәүче уникаль документ Петр I-нең 1697 елда Уфа воеводасына тапшырган Бәзәкә җирләре турындагы грамота тарихтагы күп нечкәлекләрне ачып сала. Анда ул булай була. Петр I-гә Тагай Беляковның дәвамчылары хат язалар, шушы җирне үзләренә яңадан беркетергә дип, ныгытырга дип. Ул грамота махсус грамота, кабатланган грамота. Ләкин на основе Уфимская приказная избада язылган материаллар буенча бирергә дип ул аңлатма бирә. Менә шуны да әйтергә кирәк. Кем биргән ул Таһир бабага дип әйтик инде ул грамотаны? Мөхәммәд Әминме? Ул чагында 18 елда вафат була Мөхәммәд Әмин. Или Василий III-ме? Шуны эзләнә башладым мин. Һәм татар, Булгар, Казан морзаларыннан, бәкләреннән калган, ханнарыннан калган ниләр грамоталар берәү-икәү генә. Һәм анда җир ниләре, атамалары язылмаган, төбәк атамалары. Анда просто владеть своими землями и фәлән төгән дип кенә бирелә. Рус грамоталарында җир атала. Бүгенгә Бәзәкә тарихын һәм тапшыруыбызның бу тапшыруын йомгаклап торабыз. Алда безне Менделеевск районында урнашкан тагын тирән тарихы булган Псәй һәм Турай кебек авылларда көтә әле. Шунысы игътибарга лаек һәм шәхсән мине бик куандыра. Биредә хәвәскәр тарихчылар һәм инде авыл халкының хатирәләрендә сакланып калган тарихи сәхифәләр бик күп. Ниндидер кабер ташлары сакланмаган булса да, аларның һичшиксез фотографиялары булмаса, рәсеме булса да төшереп калдырылган. Һәм әлеге материалларны Альтыхазиевна кебек, Рәмзия апа кебек җентекләп,
четерекле рәвештә туплап барган кешеләр бар. Әлбәттә, мондый кешеләр булганда авылларыбыз тарихы яшәячәк әле. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.